Синең берәр сәер нәрсә эшләгәнең бар идеме? Син аңлата алмаган нәрсәләрне. Син тылсымчы, Харри. Тылсымчы? Хөрмәтле Поттер әфәнде, без сезне Хогвартс тылсым һәм сихер мәктәбенә чакырырга бик шатбыз. Тиздән сез бу ишекләр аша үтеп, үзегезнең сыйныфташларыгызга кушылырсыз. Баскычларны күз алдыгызда тотыгыз. Алар күченергә яраталар. Хәерле көн, сыйныф. Беренче эшү дәресегезгә хуш килдегез. Кулыгызны себерке өстенә куегыз да, өскә дип әйтегез. Өскә. Мистер Лонгботтом, кая киттегез сез? Синдә шуннан да яра изе бармы? Кит аннан! Мистер Поттер, безнең яңа атаклы кешебез. Беренче еллар исегездә тотыгызчы. Карурман барча укучыларга да тыелган. Тәнәфес вакытында коридорда тылсым кулланырга ярамый. Petrificus Totalus. Өченче каттагы коридорга беркемгә дә керергә ярамый. Иң авыр үлемнән дөньядан китәргә теләмәгәннәрдән кала. Җир астында тролль! Бу бик мөһим нәрсә. Бөтен тылсымчыларда яхшы түгел. Мин йокларга ятам. Югыйсә сезнең безне үтерә, я бөтенләй мәктәптән куып чыгарта алган тагын берәр нәрсә уйлап чыгаругыз ихтимал. Аңа үз фикерләрен тәртипкә салырга кирәк. Мин бер нәрсәне ачык билгеле дип уйлыйм. Без сездән бөек эшләр көтеп калабыз. Harry Potter һәм фәлсәфәче ташы. Тылсым башлана. Безнең тәҗрибәдә.